Dünya studiyası әзерләгән тапшыруларны караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бөтен дөнья татар яшьләрен форумын каршылап дигән сәхифәне дәвам итеп, без кабат Татар яшьләре форумы рәисе Тәбрис Ярым белән әңгәмәбезне дәвам итәбез. Хәерле көн, Тәбрис. Хәерле көн. Менә кичә башлаган әңгәмәне бүген тагын дәвам итик әле. Беләсеңме, менә шу 2 ел эчендә нәрсәләр үзгәрде яшьләр тормышында? Менә сон ягыннан килсәк, теге әйтәләр бит әле була шундый күрсәткечләр, сон күрсәткечләре була сыйфат күрсәткечләре име. Сон ягыннан килсәк, безнең татар яшьләре оешмалар саны артты. Алар хәзер соңгы санаганда 114 иде. Димәк, бу бөтен дөньяда булган спорт төркемнәрдә баранда, иҗтимагый оешмалар, тарихи клублар, дини оешмалар, мәдәни оешмалар һәм башкалар сон ягыннан артты. Сыйфат. Проектлар саны да артты. Интернетта яшьләр менә интернетны үзләштерделәр. Һәм татар яшьләре бу инструментны, мин әйтер идем, бик эффектив куллана. Алар үзләренең СМИларын чыгаралар. Бала үсешенә, бала тәрбиясенә караган проектлар менә 14-кә якын интернетта алып барылганы гына. Белем бирүгә караган, мәсәлән, гыйлем анда әлбәттә проектлар име. Шәһәр мәдәниятына караган менә шушындый кичәләр, калеп кичәләр име, калеп хәрәкәте. Менә шундый берләшмәләр алар күбәйде сан ягыннан. Сыйфат ягыннан әйтер идем, алар сыйфат ягыннан да проектлар үсте дип әйтергә кирәк. Чөнки бер өлешен мин алыр идем дәүләт тарафыннан ярдәм итә торган шундый проектлар име. Дәүләт алып баручы, мәсәлән, ана теле проекты барлыкка килде име. Без ел сайын анда 500-дән алып 1000-гә якын заявка җыябыз татар яшьләреннән. 1000-гә якын заявка кирәк икән, димәк, ихтыяҗ бар. Алар анда укып чыга, татар телен өйрәнә. Һәм Булгар җыеннары, башкалар һәм башкалар алар. Мин татарча яшәм акциясе. Менә ул яктан теге дәүләт куплаган яисә дәүләт катнаша торган чараларда менә шушындый масштаблы бар име. Һәм яшьләр үзләре оештыра торган чараларда әйтер идем сыйфаты үсте. Чөнки соңгы вакытта менә без үткәргән чараларга да килүче яшьләр бар, башка милләт яшьләре име. Шәһәр яшьләре. Алар киләләр дә әйтәләр, мәсәлән, күптән түгел генә арт перформанс уздырган идек Җәдид фест кысаларында. Ул да аерым сөйләрлек бер чара булды. Һәм Анна дигән инде бер танышыбыз дип инде бергә хезмәттәш итәбез без аны белән кай вакыт. Ул әйтә, беләсезме, сез уздырганыгыз Такташ нон-стоп дигән арт перформанс. Ул әйтә, мин 3 сәгать буена Такташ шигырьләрен татарча тыңладым ди, электрон музыкага куелган. Ул әйтә, һәм мин 1 минутка да каядыр китеп, моны нәрсәдер ишетми калам кебек иде миңа ди. Мин 3 сәгать басып тордым аны тыңлап ди. Шундый кызыклы, беләсезме, бу ничектер менә мондый читтән булган караш безнең өчен бик мөһим. Һәм әлбәттә сыйфат ягына килсәк, безнең башка милләтләр безгә өйрәнергә килә. Монсы да күрсәткеч. Монсы да бик зур күрсәткеч. Чуваш яшьләре безнең, мин татарча яшәм, ул гомумән безнең шундый бик эффектив чара булды. Мар яшьләр инде аны безнең кебек үк 5 елдан артык мин Маришас яшәмне уздыралар. Без шулай китердек. Башкорт яшьләрен, чуваш яшьләре килде. Бик ныклап хезмәттәш итәбез. Саха яшьләре белән конференцияга киләләрме? Уйлап карагыз, менә 3000 чакрым безне аеранда алар белән шулай бит. Шулай да без урталык табып, алар үзләрендә мин саха телендә сөйләшәм акциясын оештырдылар. Һәм башкалар гомумән без чараларны тырышабыз. Менә әйтәләр бит әле бизнеста франшиза име? Бизнесны шулай итеп теге упаковкада бирәләр, теләсә кайсы кеше килеп сатып алып аны куллана ала. Без инде иҗтимагый оешма буларак сатмыйбыз аны әлбәттә. Бүләк итәсез. Бүләк итәбез. Әле бит алып тәҗрибәне алып куллана икән, ул үзегез өчен дә бит әле бәя дигән. Һичшиксез, без аның өчен шатланабыз гына. Менә шундый экспорт вариантларны күрсәк үзебезнең проектларның, без аңа шатланабыз гына. Мин татарча яшәм шулай итеп киткән иде. Форум вакытында чәкчәк бәйрәмен тәкъдим итеп шулай итеп киткән иде. Хәзер без шулай ук акыл фабрикасын Әстерхан кабул итте, менә Арча районы чакыра үзенә, Төмән, Уфа чакыра. Ул да, димәк, экспортка эшли башлады. Һәм башкалар. Без аңа шатланабыз гына. Тәбрис, менә сез башлап җибәрдегез, ул мотор күренеш булды.
2 форум безнең бары тик татар телендә генә барды. Менә Әйе. быелгысы нинди телдә Ике барачак? түгел. 3 форум фақат татар телендә генә узды безнең пленар утырыш. Әлбәттә инде татар яшьләре форумы дип аталган форумның эш теле нинди булырга тиешсең? Әлбәттә ул татар теле. Һәм безнең бар Финляндия, Төркия, Кытай, Австралия татарлары алар белән аралашу теле безнең я татар теле булырга мөмкин, я инглиз теле. Һәм инде әлбәттә без өстенлек бирәбез татар теленә. Менә актив яшьләрегез бармы? Менә сезнең янда җан атып йөрүче, татар дип йөрүче актив яшьләрдән кемнән атап китер иде? Менә Аллага үзегезнең шөкер кырыенда. бар. Безнең бер беләсезме, без бу командаларны төрлечә бүлер идек. Бер төркем ул оештыру төркеме. Ул һәр даим безнең менә 304-нче кабинет, ул билгеле кабинет инде. Татар дөньясы өчен без аны теге татар яшьләр кабинеты дип әйтәбез. Минем кабинет яисә дә яшьләр форум офисы дип әйтмибез. Һәр көн анда кемдер килеп китә. Һәм әйтергә кирәк, менә бер өлеше ул оештыручылар. Ул мин, безнең бүлмәдә утырган пресс Сәркатип Гүзәлә Кинәтуллина, җаваплы Сәркатип Линария Муслимова. Без инде һәр даим, һәр көн саен бу эш белән мәшгуль булган кешеләр. Һәм инде безнең бар Рәдиф Кашапов, ул инде безнең киңәшче дип атала, рәис киңәшчесе, ул бөтен мәдәни чараларны безгә ничек оештырган итеп, менә шундый баш мие дип әйтергә була име. Айрат Файзрахманов, ул тарих фәннәре кандидаты, ул безнең урынбасар, Гөлназ Бедретдин, Рашат Якупов, һәм башкар. Эйза Набиуллина. Менә аларны атап китсәм, мин куркам да, хәтта менә хәзер атаганда куркып куйдым. Кайсын төшереп калдырдың икән? Төшереп калдырдым. Чөнки Нигина Ахмадуллина менә бар. Алар һәр вакытта да безнең белән бергә алып баралар бу чараларны. Аларның кураторлары юнәлешләрне алалар, киңәшләр бирәләр. Менә андый оештыру комитеты бар безнең. Без һәр даим җыелып, нидер уйлап, чаралар оештырабыз. Безнең бар хәзер формулашты пиар төркем. Ул да шулай ук 10 кешедән 10ннан артык инде хәзер. Кешедән торган яшьләр. Алар фотога төшерә, видео ясый, журналистларны китертә, социаль челтәрләрне постлар әзерли, тәрҗемә итә, һәм башкалар. Ул да бик мөһим эш менә. Мәк кырыегызда таянырлык яшьләр Әйе. җитәрлек. Әле мин менә төшереп калдырасым килми. Безнең әле волонтерлар командасы бар. Ул проектка карап төрлечә була. Мәсәлән, мин татарча яшәмнең 100 волонтеры бар. Печән базарының 40 волонтеры бар. Һәм мәсәлән, бөтен дөнья татар конгрессы оештырып килгән, һәр даим оештырып килгән чараларда сез һәр вакыт күрәчәксез безнең волонтерлар командасын. Алар һәр вакыт каршы ала, автобуска утырта, секцияларга йөртә, һәм башкалар менә бөтен оештыручыларын үз өстенә алалар. Әйтер идем, бу әзер профессиональ оештыру командасы, менә волонтерлар командасы. Мин аны волонтерлар дип әйтмәс идем. Алар менә шушындый төпле кураторлар. Аларны без быел форумга шулай җыябыз, ләкин быел без форумга кураторларны конкурс буенча җыябыз. Теләк белдерүчеләр күп, безгә килә күп телләр белүче, шундый чараларда катнашучы, инде тәҗрибәсе булган кешеләр һәм үзләре кайсыдыр бер юнәлешне үз өстенә җаваплылык алып алырга теләгәннәр. Менә алла бирсә, иртәгә без аларның беренче җыелышын үткәрәбез. Тәбрис, менә бүгенге татар яшь кызы, яшь егете нинди сыйфатларга ия булырга тиеш синең күзлектән? Үзең яшь кеше буларак. Беләсезме, Интернетта гына утыручы түгел бит инде. Юк инде, әлбәттә, алай гадиләштерергә ярамый. Аның сыйфатлары күп. Ләкин без зур аудиториядә чыгыш ясаганда, мин һәр вакыт үземнең чыгышларымны шундый сүз белән тәмамлыйм. Сез татар яшьләре беренче чиратта битараф булмаска тиеш. Нәрсәгә битараф булмаска тиеш? Үз гаиләңгә, телеңгә, тарихыңа, милләтеңгә, үз илеңгә, яшәгән урыныңа һәм тирә-юньгә. Менә шундый битараф булмаган яшьләр, ул татармы ул, башка милләт вәкилеме? Ул андый яшьләр, ул әлбәттә безнең милләтне алга алып барачаклар. Амин, менә шундый яшьләребез күп булсын. Быелгы форум менә шундый үз эченә, шундый үз халкына, үз диненә, үз тарихына, үз милләтенә битараф булмаган яшьләрдән генә торсын дигән теләктә. Амин, шулай булсын. Әңгәмәгә нокта куйык. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Алла бирсә, шушы форум эшеннән соң без кабат очрашырбыз әле. Алла бирсә.
Бүген безнең Дөнья студиясында кунакта Бөтен дөнья татар яшьләре форумы рәисе, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты әгъзасы Тәбрис Яруллин булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.